Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар? Ellerde kaldı sirli күзләр, исләремдә әйткән сүзләрең. Яратам дип берездереп әйттең, мөлдерәмә тулы күзләрең. Әйләйсәнем, ләйсәнем, яннарыма файдалы, битләреңнән үбә-үбә, яратам дип әйтәле. Әйләйсәнем, ләйсәнем, яннарыма файдалы, битләреңнән үбә-үбә, яратам дип әйтәле. Әйтәм, яңгыр кебек назлысың син, сифаталар кебек нишләсең. Тышларың алсу алма кебек, тешләремә көндә керәсең. Әйләйсәнем, ләйсәнем, яннарыма файдалы, битләреңнән үбә-үбә, яратам дип әйтәле. Сине күрсәм, күктә кояш калка, чиксез күңелкәем шатлана. Яратам мин сине, ләйсәнкәем, һәрбер көнем син дип башлана.